Қазақ халқында қымбатты дейлер, Гагаuz халқында пахалы дейлер. Пахалы енді татарда қазір hürmetli, қадірлі, ілік, хақлы да болды, хақлы, тағын енді hürmetli. Енді міне татар тілін біздің өзбек қардашларымызға менің фикірім бойынша үйренерге керек. Чөнки мен енді тігі шығарышта орыс тілінде айтқан едім. Шондай міне қазір тұрмыш, кімгәдір язмыш, татар иліне келелер. Әгәр де алар татар тілінде сөйлешсе, аларға екінші түрлі қараш болашақ. Аларны ишмасам, шушында яшәгән татар халқы менімше көбесі туған енді яқын түрки тілде сөйлешкәч, татар тілінде сөйлешкәч екінші түрлі қабул итә. Чөнки бізде мұнда түрлі милләтләр вәкилләре, кешеләре килә. Әмма көбесе енді менә таҗик мәсәлән, алар татарча белмиләр. Мен аларға мәсәлән әйткән идем. Таҗикстанда бізде байтақ диләр, күп татар таҗик тілін белә. Сез мен әйтәм, Татарстанда монда ничә ел дәверендә тұрып, бір-ике сүз күп булса өйрәнгәнсез. Чөнки алар үзара катнашалар, үзара йөришәләр. Мен Екатеринбург шәһәрендә бір анда мәчеттә минем муфти достым, яһуди егет, элек минде менә шулай бузылып йөрдем ди, аракы да эчкәләп йөрдем ди. Шунасын ислам диненә кергәч, инде намазлар укып, бара-бара үсеп муфтигә әйләнеп, шулда ярдәмчесе таҗик чәйләре эчертеп алар кунак иттеләр. Шунда инде берсе шалтыратты да, монда мин анарга ярдәм иткәч, анда Екатеринбург шәһәрендә ул монда Татарстанга шалтыратып, безнең шәһәргә бер нәрсә әйтте инде. Шунасы монда мине кунакка бер чакырдылар. Анда барсам, гел таҗиклар да таҗиклар. И дим әйтәм, һәм арасында тик бер үзбәк егете, менә шун белән бер интервью булса оештырырга кирәк, күрсәм. Ул мин китап чыгарган идем монда, Татаристаниман дигән, минем Татарстан, ягъни шунда мин аны кертеп җибәрдем. Аны минемчә, үзбәк булса да, ул Таҗикстаннан шуны чакырганнар. Арасында мине чок тип инде күп, мәсәлән, шулай алар уздыралар мәҗлесләр вакытында, мәсәлән, булды ураза вакытында, ураза түгел, гаит көнне хатта миңа берсе әйтте, мин бара алмыйм, менә шунда барып чык, минем исемемнән ди. Мин анда барып чыктым, алар шулай инде көн буена килә, кунак берсе керә, авыз итә дә, дуга кыла да, чак китә. Бездә татарларда мәсәлән җыйналалар да, 1 сәгатькә 2-3 сәгать утыралар да, таралалар. Монда иртәдән кичкә кадәр мәсәлән агылып тора, теге шишмәнең суы ага бит. Нәрсә инде менә урысча ручеек, татарча кызганычка каршы белмим, бездә көмеш дип әйтәләр, һәм шишмә суы менә. Шуңа күрә алар татарлар белән бик катнашмагач, базарда кемдер ипи-туз белә сүзен татарча әйтмешли сатканда аңлыйлар, җавап бирә алмыйлар. Менә үзбәк кардәшләребез килсә, аларга бик уңай булачак, чөнки алар татар телен аңлыйбыз дигәч, бик тиз өйрәнәчәкләр. Халыкта мәгълүм ки инде, халыкта сез инде телевизордан сезгә әйткәннәрдер инде, Мәскәүдәге җитәкчеләр, кайсы олы җитәкчеләр, югары дәрәҗәле теге мигрантлар дип, шулар хакында нәрсә әйткәнне. Ул бераз кырысланачак, катлаулы булачак. Аларның тормышы, әмма мин уйлап торам, өметемне үзмим. Әгәр дә сез килеп татар телендә аңлап сөйләшсәгез, сезнең монда инде элемтәләрегез көчәячәк. Безгә мәсәлән, халык татар халкына менә элек
Казанда безнең монда бер ханым, ул милли хәрәкәтнең алдында йөргән ханым сөйләгән, мин Казанга югары белем укуга, уку йортына кирергә килгән чакта урамда сорый идем, мин авыл кешесе булгач, татарча ничек, кайсы тарафта, кайсы урамнан барырга, шул югары уку йортына миңа ди бер кеше дә татар телендә әйтә алмады ди. Менә күрдегезме? Хәзер Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh, татар телен халык белә бераз. Шуңа күрә монда татарча әйтсәгез аңлыйлар, татарча сөйләшергә кирәк килеп. Мин мәсәлән ул фикердә торам, чөнки Үзбекстанда да минем фикерләрем буенча татарлар үзбәк телендә сөйләшә. Алар монда Татарстанга килсә, өйрәнергә тиеш бераз. Шушында халык, төп халык белән элемтәләр ныгытырга, бер-береңне аңларга, аларга аңлатырга мин дә кулдан килгәнчә әйтәм. Мәсәлән, каныбыз бер, телебез бер милләт дип, чөнки мин игътибар иттем, менә хәзер үзбәк телен өйрәнә башлаган идем. Интернетта игътибар иттем, бик күп дөрестә икән. Борынгы татар сүзләре, борынгы дим нигә? Чөнки мин белеп торам, ул татар телендә булды, алар кулландылар. Борынгы да түгел, әле тик безнең халык хәзер менә ничек инде урысча әйтмешләр, обеднел, ярлыга әйләнде шул рухи ягыннан, белем ягыннан. Алар элек татар халкы безнең 3, 4, 5 сүз кулланадыр хатта. Мәсәлән, менә һава дип әйтәсең, мәсәлән, күк дисең, күкләр дисең, әйе, төрле менә шулай сүзләр бар иде. Хәзер тик бер сүз генә кулланалар. Шул кебек ярлыга әйләнде телебез, кызганычка каршы. Кем бераз кызыксына туган теле белән, лексикасы белән, ул инде аңлый, төшенә. Мин хатта аптырадым, укып ятам, үзбәкчә бик күп сүзләрне үзебезнең туган халкыбызның сүзләре дип кабул иттем. Шуны әйтәсем килә. Анда инде күренеп тора, Таджикистан, таджик халкы янында сез торгач, шуңа күрә сезнең, мәсәлән, шулмы фарсинең бик шундый урысча әйтмешле влияние татарча менә мин дәмәк тарткан ханымны күрдем дә аптырап инде. Шул бездә дә бик күп булды ул фарси сүзләр. Хәзер әнә революциyaдан соң безне телебездән бик күп сүзләрне юкка чыгардылар. Мәсәлән, баш мөхәррир урынына главный, баш редактор дип, мәсәлән, инде тагы хәбәрче урынына корреспондент дип, төрле сүзләрне дан мәхрүм итә башладылар. Шуңа күрә безнең телебез бераз шулай сүрелде бераз, лексикабыз инде ярлыга әйләнә башлады. Менә мин фикерем буенча үзбәк халкы, тырыш халкы, алар инде буштан бушка әйтмәгәннәр. Кино вакытында булды бездә, балачакта карадык, Ташкент, город хлебный, ягъни Ташкент каламы, шәһәрме, ипиле, күмәчле, нанлы, икмәкле, татарча инде менә. Ул тырышлык аркасында, шуңа күрә буштан бушка әйтмәгәннәр бит. Душанбе, город хлебный, башкаларын әйтеп тә тормыйм инде, төрки халыкларының башкалалары, шуңа күрә алардан рәнҗеш булмасын дип, шуны әйтәсе килә җәмәгать. Инде менә тагы шул фикерне әйтәсе килә. Мин беренче чыгарышта урыс телендә әйткән идем. Алар, мәсәлән, минем күп видеолар ясадым вакытында. Бездә Наурузда үзбәк җырларын башкардылар. Сабантуйларда шул менә бик күп. Сез җисагыз Татар Cinema International, Үзбеки Татарстаны дип, чок бик күп анда үзбәк җырларын, биюләрен күрә аласыз. Безнең теге халыклар дуслыгы, Шишмә дигән халыклар дуслыгы йортында узган шул теге үзбәкләр
җәмгыятенең юбилее булды. Шунда мин күп аларны төшердем. Шул алар мин кызганычка каршы YouTube'тан алып яңадан сезгә тәкъдим итә алмыйм. Үзегез тапсагыз, карасагыз, комментарий ясагызмы, видео лайклар куйсагыз, бәлки аны яңадан YouTube тәкъдим итер күп халык. Мин менә ышанам, сез 25 миллион минемчә минимум дигәндә шуның 1% ичмасам миңа игътибар итсә, безнең кан кардәшләребез, якын туганнарыбыз, үзбәк туганнарыбыз, әгәр дә 25 миллион алар дөньяда минемчә күбрәк, әмма шул 25 миллионнан 1% миңа игътибар итсә, миңа бик зур таяныч булыр иде. Мин чын күңелдән безнең шушындый киң күңелле, юмарт, кунакчыл үзбәк халкына хезмәт итәргә тырышыр идем. Ничек тә булса, я алар белән очрашып, я аларның җырларын язып, я алар мәсәлән туган якларына барып, төрле бер ысул табып. Менә шуны белән тамамлыйсым килә. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Тик мин менә видеоны тик төшерә башласам, карасам вакыт күп уза, кеше менә кысканы ярата. Шуңа күрә мин сезгә кыскартып кына сөйләдем татарча. Мин ышанам, сез һәммәгез аңлыйсыз татарча, чөнки миңа гел язып тордыгыз. Инде сез таләпләрегез буенча, сезнең теләчәкләрегез буенча мин инде татар телендә ешрак, урысча әйтмешле чаще, бездә ешрак диләр. Шул татар телендә видеолар ясарга тырышырмын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Тугандаш үзбәк халкыбызга уңышлар. Шушындый катлаулы вакытларда Аллаһ Тәгалә үзенең ярдәменнән калдырмасын. Чөнки татар халкында әйтем бар, жан тартмаса да кан тарта. Менә әгәр дә сез Ирак торсагыз да, без барыбер, менә миндә тагы онытып барам, 2 ел элек мин Казанда Бөтен дөнья конгрессының 8-нче съезды узды. Анда да татарлар видеода миндә бар. Үзбекстандагы торган татарлар бик мактадылар, үзбәк кардәшләребезне чын күңелдән мактадылар, сокландылар, шатландылар, горурландылар. Без ди Үзбекстанда торабыз, тугандаш халык арасында безне бик хөрмәт итәләр анда дип, шулай миңа сөйләделәр. Аны да карый аласыз. Кызганычка каршы менә минем хәзер мин үзем видеоларны ясаган кеше, менә шушы мин бер үзем, минем матди яктан мөмкинлек юк. Мин аны, миндә мәсәлән андый булса, мин ул интернеттан алып яңадан сезгә тәкъдим итеп, яңа язылган кешеләргә, яңа карый торган кешеләргә аларны күрсәтер идем. Инде булмагач, инде кичерегез, гафу итегез инде. Мин менә бүтән юнәлеш эзләп карармын. Сезнең йөрәкләрегезгә сукмак, урысча әйтмешле тропинка, сукмаклар ясарга, чөнки хәзерге вакытта безгә төрки халыкларга бердәмлектә яшәргә кирәк. Бердәмлектә яшәргә кирәк. Берлектә тирлек дип әйтәләр татар халкында. Уңышлар сезгә, игътибарыгыз өчен рәхмәт. Сау булыгыз һәммәгез.